Біздің тотарда бұлай дейлер. Міне әзгіне болса да жиылғаш, биреде жиылғаш, біздің тотар штабында. Ең біріншіден рахмет сөздері әйтәсе келе, биреде болған кішілеуші, міне тотар штабын болдырушы кішілері бізге. Міне бүгінгі, бұл өткен елда, міне бұл өткен елда, 25-ші елда бик көп кіне ішілер ішленген. Оларын енді сіз ішітіп те білесіз. Көріп те білесіз. Инстаграм ішли, шулай бит енді. Телеграмда көресіз. Оның үшін тотарның келіші бір сөзі бар, жәмәғат. Үз тілін ұнытмаған халықның, үз ғырыф ғадәтлерін ұнытмаған халықның юққа шықмағаны білгілі деген сөз. Шуңа көре рахмет әйтәсе келе әр біріміз исеменнән дә штаб тотары хезмәткәрләренә, оештыручына һәм булдыручыларына бір алкышлап кул чабып алыйк, рәхмәт әйтәм. Гөлнарабыз биредә, менә иң беренчесе тырышып эшләгән кешеләребезнең берсе биредә, ул инде татар штабында һәр вакытта булдыра торган, безне шула чакырып, безне инде һәр вакытта менә мондай очрашуларны оештырып булдыра торган кешеләребезнең берсе. Шуңа күрә Гөлнараны беләсез. Рәхмәт әйтик, киләчәктә дә теләкләрем шул, теләкләрдә калам һәр берегезгә, үземә дә, сезгә дә дип әйтим инде, бергә булыйк, бердәм булыйк. Бергә булганда һәр вакытта матур бит. Барыбызга да билгеле. Шулай булгач, һәр берегезгә дә уңышлар. Бүген безнең беләсез инде яңа ел кичәсе һәм без бүген шундый якшәмбе яшьләр корпоративы ясарга булдык. Бу безнең точно якшәмбе яшьләр соңгысы. Бу елда. Бу елда, әйе. Бу 2025 елда соңгы якшәмбе яшьләр кичәсе. Это точно. Икенче атнага инде җыелмабыз, бөтенегез өйләргә кайталар дип уйлыйм. Сез шулай әйттегез, шуңа күрә бүгенге кичәбезне соңгы булып ясарга килештек, сораштык һәм сезнең белән шундый планлаштырдык. Бу елда беләсез, күрәсез инде Рифкат абай әйтмешли, сабантуйлар ясадык. Бик актив кая театрларга йөрдек, киноларга, беләсез, күргәнсездер инде Казанда бик күп шундый конгресс татар дигән оешмага шул җыелларга йөрдек. Ямалиев Рустам Фаизовичны да анда бөтен җирдә чакыралар һәм бөтен Международный дом национальности, Дом народа ассамблеи алар белән катнашып күп җыелышларга йөрдек һәм менә бик күп активлар бар сезнең арагызда да. Бик зур рәхмәт сезгә. Всем, кто активно принимал участие в наших вечерах, наших встречах, те, кто предлагал спикеров на наши воскресные встречи, да, также хочется, чтобы инициатив от вас тоже было больше. И предложений, потому что барыбер сез үз-үзе ара сөйләшәсез һәм бер-берегез белән аралашып уртак фикер аласыз. Шуңа күрә шундый кызыклы фикерләр белән дә безнең белән дә аралашыгыз, безгә дә әйтегез. Әйдәгез берлектә, синергиядә кызыклы кичәләр уздырык. Бәлки штабта гына түгел, кая булса да чыгырга һәр вакыт сезгә әйтәм. Бу безнең телеграм-каналда, анда актив булыгыз. Сез дә үзегез анда бер очрашу чакырсагыз да була. То есть, если вы сами хотите что-то предложить, вы также можете предлагать. Ну, это наоборот, мы только приветствуем, потому что мы, вот, например, последний, где мы активно участвовали, это, конечно же, был межнациональный праздник как раз в Государственном университете управления ГУ, да, вот у нас Алсу, Булат пригласили нас как почетных гостей. Как, конечно же, мы красиво представили Татарстан. Помимо вот таких крупных мероприятий, также можете делать какие-то свои выходы, бәлки театрларга, билетлар булса, үзегез мөрәҗәгать итсәгез, без бик шат булыр идек сезнең активлыкка. Шуңа күрә 2026 елда сездән бик актив булуын сорыйм.
Вот, шуңа күрә 26 елга бу безнең өчен актив рәвешендә ел узсын дип мөрәҗәгать итәм. Һәм сез үзегез дә, например, синең толстовка гранттан алынган име? Вот, ты тоже также можешь предлагать нам как-то участвовать в гранте. Также вот, пожалуйста, среди нас также проводить какие-то мероприятия. Грантовую тему это тоже мы можем делать совместно с вами. Вот, и какие-то активности. Вот у нас, например, кичәгенә безнең яңа ел кичәсе корпоративы үзде уже как раз-таки постарше, уже кешеләр институттан укып бетергәч, алар инде һәр бөтенсе эшлиләр һәм без 150 кеше булды безнең кичә лофта. Әйе, вот яңа ел шундый кичәсе уздырдык. Анда безнең без һәр вакыт яңа кешеләр, яңа йолдызлар чакырабыз. Кичә безнең булды кунаклар, например, Камиля Харисова. Ишеткәнегез бармы? Юк. Камиля Харисова это ведущая ТНТ, ведущая Матч ТВ, и как раз-таки вот самая знаменитая татарка, которая у нас в Мәскәүдә инде 5 ел яши, и ул бөтен федеральный телеканалда алып баручы булып йөри. Һәм вот ул бик популяр. Аның Инстаграмда күп подписчиклар. Ул хәзер, кстати, татар җырын чыгарды. Вот ул безгә кичә җырлап та күрсәтте аны. Һәм иң тоже бер зур кешеле подписчиклы тагын актив татар Реджи дигән, ул Реджи Сингер. Вот ул Инстаграмда бар, аның 1 миллион подписчига. Ул тоже блогер крупный. Вот мин алар белән аралашам һәм аларны кичә яңа ел кичәсенә чакырдык. Ул да кичә вот беләсезме, тенденция шундый бара. Бөтенсе хәзер татар телен онытмаска өчен даже федераль каналында Камиля белән сөйләштек кичә. Татар телен бик яраталар, Татарстанны да яраталар һәм вот есть какие-то такие предложения, которые связаны с татарским языком. И даже менә чакыралар телевидение һәр вакыт спикер була вот соңгы арада какие удивительные люди дигән передачасына мине чакырдылар как носитель языка, и получается татар телене һәр вакытта уже ставят вровень со всеми другими языками. И мы были я была среди 14 разных стран, и в том числе там, конечно же, был Узбекистан, Кыргызстан, Казахстан, и также вьетнамский язык, и вот Татарстан и татарский язык все равно ценен, и как бы в любом случае татар телен онытмаска, татар телен өйрәнергә, менә бу кичә бездә дә һәр вакыт сезгә әйтәбез, татар телендә сөйләшегез. Әлбәттә инде һәр кешенең үзе диалекты бар. Шуңа аның турында сез борчылмагыз. Әлбәттә аны сөйләшергә кирәк. Бер-беребезне аңлыйбыз, хәтта безне төрек телләр дә аңлый. Менә Азербайҗан теле әз булса да аңлый, үзбәк телләр безнең инде вообще бер тел дип Охшаш сүзләр бик күп. Шуңа күрә татар телен белергә сезгә бөтенегез тиеш. Минемчә, мин үзем дә Казанда тудым. Казанда безнең мәктәптә 5 дәрес булды татар теле. 3 татар теле һәм 2 әдәбият. Шуңа күрә, менә әлбәттә Мәскәүгә күчкәч инде ул онытыла. Монда бит инде бик еш аны кулланмыйсың. Шуңа да булмаса, без бу штабта сезнең өчен шундый кичәләр уздырабыз һәм бу елны әйдәгез, менә безнең мәсәлән Рәзилә Ахмадиева, әйдәгез аңа да алкышлыйк. Ул татар телен Дома Садулаевада алып бара, шулаймы? 2нче елга син безне чакырасыңмы? Өйрәтәсеңме? Алла кылса, чакырам, балабызны да белсәләр. Дигез, булса да бушлай.
Bu benim için de bir zor tecrübe. Çünkü benim sınıfta dokuzsuz değil. Lakin mektepte okuğanda nice yıllar boyu olimpiyatlarda katlaştım. Şuna göre özümün tecrübemni sizge de bilesim kile. Şuna göre yazınız, kiliniz falan. Cemaat unutmagan baştan gelinlere yorasa oşka tutungança, oşarga tutungança. Bir söz gene aytып өтем әле. Belki inde bu bugünkü uçrashuvda kerakmidir, yo'qmidir? Менә сүзне кузгаттык, үзебезнең татарлыкны саклыйк, телне саклыйк, милләтебезне саклыйк дигән сүзне шуннан гына чыгып әйтәсе килә. Әле бер көнне генә җегетләр тыңлагыз әле бу сүзне. Бер көнне генә ишеттем, миңа җиткерделәр менә шулай берне. Таҗикстанмы, Үзбәкстанмы якларында булган хәл, әле генә моны күптән түгел генә булган хәл, өч туган брат, бер туган братлар. Өч туган малай алганнар үзләренең моны ике туганмы, двоюродныймы, троюродныймы туганнарын кияүгә алганнар. Хатын иттереп. Бу нәрсә дип аңлатыла. Менә шул теге башыма килде. Саклык үзебезнең татарлыгыбызны дигән әйбердән чыгып, шуна. Бердән уйласаң көләргә дә була. Шулай бит инде. Туганга ярамый. Ә ул әйберне мин бик күптән ишеткәнем бар. Үзебезнең милләтне саклап, үзебезнең кызларыбызны саклап, Мына татар, мөселманнар бергә булсын икәнне саклап эшләнгән эш. Мин аны ишеткәнем бар иде электә. Менә нинди нәрсәләр дә бар бит. Шуңа күрә миңа калса, без инде үзебезнең хәлдән көчтән килгәнчә сакласак бик тә яхшы булыр иде дип уйлыйм. Монда әйбергә чакырмыйм мин сезне. Менә шулай да бергә булыйк. Кабатлап әйтәсе килә. Үз телен онытмаган халык юкка чыкмый диләр. Шулай булгач, бергә булыйк, бердәм булыйк, яңа еллар белән. Davutlar yana hiç düşünmesiz, aramızdan diyebilmesiz. Evsiz mağdur kudular, nikşa yarınlasız. Evsiz mağdur kudular, nikşa yarınlasız. Приглашаем вас. Приходите, приносите много куштанощей. Добрый день, мои друзья! Долго ждали вы меня. Долго шел к вам Дед Мороз и Снегурку вам принес. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Сезне котлыйбыз киләчәк яңа ел белән һәм бүген Кыш бабай белән килдек сезне. Бәйрәм белән котларга. Ну как у вас, есть новогоднее настроение? Отлично. А стихи готовили? Ну мы проверим сейчас. Хөрмәтле дуслар, мин Башкортстан Республикасыннан килдем. Шуңа күрә татар булсам да үз туган ягымны бигрәк тә яратам. Шуңа күрә аңа багышлап хәзер шигырь сөйлим. Башкортстан турында. Ой, Зәли Кульбәков, Башкортстан. Башкортстан. Һинең гүзәллеккә тиң булырлык йерләр бар микән? Аккош кебек, ап-ак Агыйделкәй, кайһы илдә генә бар икән? Башкортстан. Алһу таң иле, гөл баксалар иле, дан иле, күкрәгендә нефт чишмәләре, тупрагында бетмәс алтының. Киң Рәсәйдең сикһез киңлегендә якты йолдыз булып балкының. Һиндә туа изге теләктәр. Ярхып тибә кайнар йөрәктәр.
Шаулап үсә мәгрур урмандарың, тук башаклы, иркен кырдарың. Данлы илем, гүзәл республикам, бүләк булһын һиңә йырдарым. Дуслар, меня зовут Женя, я из Иркутской области, город Тулун, может быть, слышали. Хочу рассказать вам серьезное стихотворение, оно про любовь. Ночь за окнами, в сковороде парад, соли, перца, укропа и прочих специй. Ах, пельмени, пельмешечки, как я рад видеть вас и любить ненасытным сердцем. В жарком пламени неторопливый вальс свяжет взор, одурманит и не отпустит. Ах, пельмени, пельмешечки, лучше вас может быть только квашеная капуста. Как манит ароматный душистый жар! Как хочу в этом жаре растаять с вами, чтобы переродилась в огне душа, чтобы радость и боль поменять местами. Кынгырау, кынгырау, кынгырау шынлый, Уккенерде шужырный келемешке улмый. Кынгырау, кынгырау, кынгырау шынлый, Уккенерде шужырный келемешке улмый. Кынгырау, кынгырау, Родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Теперь одна нарядная на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Горит огнями елочка, она в тепле оттаяла, расправила иголочки, и с песнями веселыми пришли мы к нашей елочке. И вот она нарядная, на праздник к нам пришла и много-много радости детишкам принесла. Какая вы красавица! Вот вам одесские. Эльвина. Мин Аль-Маттан. Ага. Я много лет ездила в Салят, вот, и я посвятила стихотворение свое. Друзья, авторское стихотворение. Если спросят, скучаю ли я, отвечу всем без сомнений я. Да, ведь в голове я постоянно их слышу, поэтому другого ответа не вижу. Кадр за кадром, момент за моментом я запомнила все, но до сих пор слышу эхо. Хорошо, молодец, иди дальше, ты сможешь. А сердце твердит, ну здесь хорошо же, тебя здесь примут, обнимут, чаем напоят, для крылатого сердца двери откроют. Здесь делают все, чтобы было комфортно. Сделают все, чтобы оно стало домом. Любовь, уют, объятия, тепло. Вспоминая это, мне так хорошо. Столько мыслей в танце кружат. И все как одна говорят. Бу минем рухлет. Аминь. Заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь. В первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь как запущенный сад, ночью ботал, на парах спал. Но вдруг все изменилось в момент в день, когда я тебя повстречал. Поступ нежная, стройный стан и овал лица асимметрия. Будоражат меня твоих частей тела антропометрия. На тебя променял бы матан, если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить ботан, как умеет он быть покорным. Я пошел бы в спортзал тогда,
И любимый техкурс забросил, чтобы фотку со мной без стыда ты могла в Инстаграм запостить. А тебя обхожу стороной и не знаю, как подступиться. На словах-то я Лев Толстой, а на деле я Петр Капица. С горя бахну 109 грамм, 100 в желудок и 9 в сердце. Надоело мне по ночам слушать стука его килогерца. Ты попросишь с неба звезду, я отвечу тебе, как ученый. Не выдумывай ерунду, ну, зачем тебе газ раскаленный? И мы будем долго с тобой прощаться, стоя возле твоей двери. Так не хочется расставаться, но у нас еще все впереди. И мы вместе пойдем с тобой, натянув на носки сандали. В первый раз я запел про любовь. В первый раз отрекаюсь скандалить. Браво! Браво! Красавчик! Называется «Ия кайттым». Шушы екі сөзге бар güzellik сыйган диялер. Ия кайттым. Кайттың мыны дейіп, шыпшықлар да шыршыу киләләр. Ия кайттым. Яшәп буламында, ялгышларың өчен үкенми. Ия кайттым. Сәмави бер тынлык, жанга гына сыя алырлык. Ия кайттым. Күңел тыныч була, нигезең бар кайтырлык. Еңә ел мине җитә, бәхетле бөтен халык, яхшы үзгәреш көтә, иске елны озатык. Бар кешене мин котлыйм, еңә ел алтын булсын, тормышлар уссын и мин, тормышлар уссын и мин, проблемсыз һәм бик яхшы. Яшьлегем оргамагы, сәгать уклар сынарлы, гомернең аңына барып, сәгать угы кушылганда, йөрәкләрдә кавыша, яңа елда бергә булыйк, йолдызлар шулай куша, сәгать угы кушылганда, йөрәкләрдә кавыша, яңа елда бергә булыйк. Aralap sıramağız, yağa yılda yağa bәхет, siz миңа юрамağız. Сәгать уғы кушылганда, йөрәкләрдә кавыша, яңа елда бергә булыйк, йолдызлар шулай куша. Сәгать уғы кушылганда, йөрәкләрдә кавыша, яңа елда бергә булыйк, йолдызлар шулай куша. Привет! Татарстан и Америка. Слушаем, друзья. Роберт Винулин. Аккуш. Яратам мин ап актысны. Бетем дөнья ап актыслы. Куянар да ак кун ия. Каянар да ак кун кия. Бүреккә дә, кирпеккә дә, борынга да ак тунган. Шундый якты, шундый нурлы, бөтен дөнья ак кына. Аппак була, белә шулай, безнең туган як кына. В России мест красивых много, но Татарстан мне всех милей. Царица здесь одна, природа. Здесь много рек, озер, полей, леса богатые, густые, восходы солнца краше всех. Здесь матушка Казань, царица, в округе много городов. И невозможно не влюбиться. Наш Татарстан, наш край хлебов. Красавчик! Меня зовут Руслан, я из Башкортостана. Первый раз сегодня в штате. Да, первый раз сегодня в штате. Стихотворение «Умом Россию не понять» Тютчев. О, это хорошее стихотворение. Россияны акыл белән, Россияны акыл белән аңлап булмый. Гади аршин белән үлчәп булмый.
Аның үзенчәлекле йөзе бар. Россиягә бару итәк ишанырга гына була. Молодец! Стих, песня? Стих, собственное сочинение. О, друзья, авторское. Это я люблю. Фонтанша. Шигырымның исеме bir yıl uzak vakit микән. Bir yıl uzak vakit микән. Белмим нәрсә әйтергә. Бәлки күптер, бәлки аздыр. Үзенчә ул һәркемгә. Кемдер бу вакыт эчендә шәһәрләр, илләр гизә. Берне түгел, бистәләгән, йөзләгән җирдә. Кай берәүләр елның кадын эшләрендә күрәләр. Ничә проект, күпме отчет, барсын барлап бирәләр. Kimdir yaşı sessiyadan sessiyaga xatlidir. Әйе, дөрестлек монда бар, студент булган беләдер. Kimlerdir bu bir yılda гаилә корып куялар, никах туйлар үткәрәләр, хәтта бала табалар. Кем өчендер bu bir елның кадды артык зур түгел. Bir yıl узсын, 2, 3, 4 bir ноктадан китмиләр. Milyardlagan kişilərinin milyardlagan durmuşu. Үземне баштан карыйман. Барламыйм шиттән баштан. Минем өчен bir yıl күп түгел, ләкин мизгелләргә бар. Бераз сөйләп китим инде. Күрсәтсәң ачык шара. 6 төбәк, 5 зур проект, шараларга барулар. Шаяртулар, елмаюлар, елаулар да булдылар. Гел җиңел генә инде булып тормады. Әйе. Ләкин бик бәхетле булды. Рәхмәт сиңа, күз нуры. Мактанудан әйтү түгел, үзем өчен нәтиҗә. Язын ясап куйган эшнең күзендә җимеш килә. Рәхмәт сезгә бу ел өчен. Киләсе булсын имин. Бәхетле, шатлыклы булсын. Теләгем бары шул. Амин. Молодец! Бүгенге шигырь минеке түгел. Аның авторы Рамазан Байтимиров. Күпме еллар йөрдем, дөнья күрдем. Назлы җилләр йөзем сыйпады. Сиңа кайткач кына туган ягым. Күкрәгемә шатлык сыймады. Тик бер генә көнгә аерылсам да, яман сулап сине юксынам. Синнән башка миңа туган ягым. Бу дөньяда тормыш юк сыман. Тик бер генә көнгә аерылсам да, ятим калган кебек буламын. Тик син генә яшәү матурлыгы, гүзәллеге якты дөньяның. Молодец! Молодец! Красавчик, вот тебе, держи. Кар бураннар яра, ямая келер, тауда шатлыклар белер, яңа ел келер. Яңа ел белән туганнар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән күршеләр, яңа ел белән туганнар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән күршеләр, яңа ел белән. Белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном огне. Белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном огне. Спасибо вам, Снегурочка. Пойдемте. Uyaklарға бір пайдалар туған Ештеңдер болмас десе Туған я, Қалпына күней, қалпына астана Ясына күз, күздені Байлықта жилекте
Dalgına aşkına Yasıvına tuz yerine Ayılıkta jile kışken Bizlere kız gene Ayılıkta jile kışken Bizlere kız gene Gelesen ey de yükkele İlk kaygılar bilen dürlene Sanlapkın akili gelmez ya Yolunuz bulam, sıhhatlı atalım Suyudan yolda batalım Bizi gelene yüze, büyük bir gelene Yakılayıp yürüyüşe sabırla Gelesen ey de ülkele Büyük kaygılar bilen dürleme Sanlı hakkına geri gelmez isyan Gelesen ey de ülkele Yiyip kaygıları bilen dürlene Son hakkına geri gelmez isyan Gözlerim yine bu Son hakkına geri gelmez isyan Gözlerim yine bu